Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 5 октябрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга көн буена җитәрлек күтәренке кәеф, уңышлар һәм сөенечле хәбәрләр телибез. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Ә без алдагы минутларда көннең истәлекле вакыйгаларына тукталыйк. 5 октябрь иң гүзәл, иң сабыр, иң галим кешеләрнең, укытучыларның һөнәри бәйрәме. 1966 елның 5 октябрендә Парижда җыен уза. Шуның нәтиҗәсендә ЮНЕСКО вәкилләре һәм халыкара хезмәт оешмалары укытучылар көнен халыкара дәрәҗәдә бәйрәм итү турында карарны имзалый. Россиядә бу бәйрәм 1994 елдан гамәлгә керә. Бүген Казан медицина-фармацевтика училищесы ачылуга 100 ел. 1921 елның 5 октябрендә Медсантруд карары белән 1-нче Казан Совет фармацевтика мәктәбе оеша. Ул 8-нче номерлы даруханә бинасында, хәзерге Бауман урамында урнашкан була. 5 октябрь Татарстанның халык артисты, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы артисты Нуретдин Нәҗмиевкә 75 яшь. Тәкъдирем минем театр дияргә ярата ул. Балык Бистәсе районының Балыклы Щукей авылында 1946 елның 5 октябрендә дөньяга килгән Нуретдин Нәҗмиев 11 яшьлек вакытында беренче тапкыр тере артист күрә. Һәм шул көннән башлап аның күңелендә тормышын сәнгать белән бәйләү теләге уяна. Һәм ул ялгышмый. Бүгенгесе көндә Татарстанның халык артисты Нуретдин Нәҗмиев бәхетле артист. Аның берсеннән-берсе кызыклырак 100дән артык роле бар. Үзенең 75 яшьлек гомер бәйрәмен дә ул яраткан театрында каршылый. Туган көн иртәсендә ул безнең студиябызда кунакта. Нуретдин абый, исәнмесез? Хәерле көн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи баракату. Хәерле көннәр булсын, хәерле иртәләр булсын. Ничек хәл-әхвәлләрегез, Нуретдин абый? Аллага мең шөкер. Менә килеп җиттем, сезне күргән бик зарыгып. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Татарстан дәүләт телевидениесе исеменнән сезне чын күңелдән шушы матур күркәм юбилейгыз белән котлыйбыз. Алга таба да менә шулай исән-сау булып, бик күп тапкырлар күрешергә язсын. Амин, амин, шулай булсын. Нуретдин абый, сезне өлкән һәм урта буын яшьләрдә бик ярата, чөнки чынлап та менә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының бай репертуарындагы искиткеч күп спектакльләр нәкъ менә сезнең катнашыгызда уза, шулай бит? Аллага шөкер. Аллага шөкер, үкенерлек бер нимдә булмады. Рольсез тормадым. Һәр сезонда икешәр премьер чыгара торган идек. Хәзерге көндә дә минем әле репертуарыбызда 7 спектаклем бар. Субханалла. Аллага мең шөкер. Әйе, менә сезнең биографиягызны карап чыккан идек инде, 100дән артык роль башкаргансыз сез. Әйе, берсеннән-берсе кызыклырак. Һәм инде менә хәзерге вакытта бара торган Кар урман, Өч аршын җир, Гомер буе сине көтәм, Әллә язмыш, әллә ялгыш, Мәхәббәт баскычы һәм башка бик күп спектакльләр нәкъ менә сезнең тарафтан башкарыла. Әйе, менә соңгы премьерым минем булды. Кар урман, Резида Гарипова белән әсәр буенча эшләнгән спектакльдә үзе режиссер да үзе иде. Ничек кабул иттегез? Аллага шөкер, мин бик яратып башкардым бу образымны. Катлаулы булды, әсәр бик катлаулы әсәр. Классик дип әйтерлек. Уңышлы булды. Уңышлы булды. Һәм менә туган көн иртәсендә сез безгә буш кул белән килмәгәнсез, шулай бит менә безнең Гомер буе сине көтәм спектакленә 2 кешелек чакыру билетыбыз бар. Ул безнең 15 октябрь көнне кичке сәгать 6-да булачак. Һәм инде безнең тамашачыларыбызга сездән сорау. Менә мин бирәсем килә. Кәрим Тинчурин театры ничәнче елны оешкан һәм кайсы айда? Менә минем соравым. Менә шундый катлаулы да, шул вакытта җайлы да сорау, чөнки интернет киңлекләрендә бу сорауга җавапны табып буладыр дип уйлыйм мин. Безнең телефон номерын, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез экранда күрәсез. Әгәр дә бу сорауга җавапны беләсез икән, шалтыратыгыз. Әлбәттә, инде беренче булып җавап биргән кешегә әлеге чакыру билетын без бүләк итәчәкбез. Нуретдин абый, менә чынлап та сезгә рольләрнең дә төрлесе эләккәндер, әйеме?
Ләкин шул вакытта мин бер дә хәтерләмим, теге усал, шундый сезгә характерлы булмаган рольләрне башкарганыгызны. Чөнки һәр вакыт сез шундый йомшак күңелле, һәр вакыт ниндидер шаян хәлләргә каласыз. Менә бик күп санлы безнең телеспектакльләребез бар да, менә анда да сез һәр вакыт катнаша килдегез. Менә бар иде менә шундый вакытлар күңелегездә йөргән берәр роль. Менә шушындый бер роль бирсеннәр иде миңа дигән. Яшь чакта була инде ул. Булды. Мин хыялландым Хуҗа Насретдинне уйнарга. Хуҗа Насретдин уйнарга. Ничектер мин гаризада язган идем. Без Хуҗа Насретдин куеласы дигәчтен мин гаризада яздым. Мин нитеп карыйм әле. Димәк, сез тормышта да сүзгә тапкыр шундай, Хуҗа Насретдин кебек. Ничектер мине режиссер алмады ул рольгә. Икенче шул спектакльдә ничек дип әйтим, икенче бер роль бирде. Уңышлы гына булды ул. Записта да бар. Риза булдым аннан соң. Әйтәм, менә бу минем ролем икән. Булай барлык рольләрдә нинди теләгегездә нинди роль бар, бөтенесендә башкардыгыз. Аллага шөкер. Аллага Без шөкер. әле генә күрсәтеп киттек тамашачыларыбызга. Сез әйтәм бит, бик күп төрле телеспектакльләрдә катнашкан кеше, менә иң безнең инде күңелләребезгә якын булганы машина җитте минем башыма. Ул Ничек алдылар сезне ул рольгә? Сөйләп киттегез әле. Мин аның Дамир Сираҗиевның беренче безгә баш режиссер булып килгән вакытта мин ул бабай 70 яшьләрдәге бабай булырга тиеш. Миңа биргәчтен, мәйтәм мин моны булдыра алмам шикелле, мәйтәм. Әле вакытта миңа 40 яшь кенә бит. 50-гә дә җитмәгән. Ләкин Аллага шөкер бик Менә хәзердә күрсәтәләр нидән телевидениедә записы бар. Уңыш белән чыкты. Телевидениедә да карап булар, шулай инде интернет киңлекләрендә дә әлеге телеспектакль бар, шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар рәхәтләнеп карый аласыз. Димәк, Дамир мине күргән ул. Минем бик яраткан режиссерым ул. Мин ниндә уйнадым, 2 әсәрендә уйнадым. Узак эшләмәде ул. Ел ярым эшләде. Ел ярым эшләгән дәврдә мин 2 спектакльдә уйнадым. Бик уңышлы булды. Тормыш китабыгызны барласак, сез инде безнең бик күп еллар башта Минзәлә театрында эшләгән кеше, аннан соң инде Камал театрында эшләп алдыгыз сез. Юк, алмадым. Алмадыгыз, Мин Минзәләдән күчкәчтен кайттым туры Камал театрына. Ничектер язмыш булгандырмы, Мәрсәт Хәкимович мине кабул итте. Ничектер спектакль уже сөйләшенеп, нитеп эшкә килергә дип сөйләшенде. Яшәү турында әле урын юк, җайсыз диде Мәрсәт Хәкимович. Шул вакыт булган язмыш булгандырмы, безнең авыл директор шушы күчмә театрның директоры Сәйит Аби Шакуров очрашты шул театрда. Нишләп йөрисең? Әйтәм, менә шулай. Яшәү, әйтәм, язга хәле юк. Гаиләң бар бит, семьяң бар инде. Әйдә, миндә бүлмә бар. Шулай итеп, мин гаризаларны алдым. Күчмә театрга менә шунда 76 елда шушы театрда иҗатымны башладым. Менә шулай тәкъдир сезне язмыш. Менә мин язмышка ышанам. Менә Нурдин абый, бүген безнең укытучылар көне, һәрбер кешенең тормышында әлбәттә инде аңа барыр юлда юл күрсәткән, маяк булып торучы укытучы остаз була. Менә сезнең тормышыгызда да андай кеше бардыр, шулай бит? Бар. Менә хәзер шундый мөмкинлек бар, рәхмәт әйтә аласыз аңа. Мин хәзер көндә дә исән-сау Фаягыл апа дигән укытучым, ул мине беренче сәхнәгә бастырды. Ничек шигырь сөйләргә, мәктәптә укыган вакытта ук ул миңа ничектер күргәнме ул мине укытучым дип саныйм. Сәхнәгә беренче өйрәтү артистлык осталыгына дигән шикелле. Менә миңа бик рәхмәтле. Алга таба да булгандыр андый кешеләр. Әллә бүтән булмадымы? Юк, аннан
Şun Mizele Tiyatro'na kilgeç. Sabir abi Ümitbayev birinci rejissörüm, okutuşum, pedagogum. El vakitte mintege şun artista tugul. Üstülegim bile, üzneyim bilen lektim. Менә шулай итеп алар барыр юл күрсәткәннәр сезгә, Әймен Нуретдин абый. Бик зур рәхмәт. Бүгенге иртәгезне, менә шулай туган көн иртәгезне дип әйтик инде, безнең белән башлаганыгыз өчен. Без сезгә инде әлбәттә исәнлек, саулык, озын гомер һәм инде әлбәттә тигез тормыш теләп калабыз, Нуретдин абый. Амин. Рәхмәт. Исән сау булыйк, чакыругыз өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Әйе, укып чыгып, дөнья таныны, бәхетебезне эзләп табуны зур ышаныч белән көткәнсез. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Ничә еллар узса да бу җыр үзенең ахәңен, кадерен югалтмый. Һәр ел саен без бу җырны иң кадерле кешеләребез, укытучы, остазларыбызга юллыйбыз. Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев башкаруында ул аеруча җылы яңрашта. Сез иң гүзәл кеше икәнсез җырының язылу тарихын хәбәрчебез Мөршидә Җихан ачыклады. Иң гүзәл кеше икәнсез җырының сүзләрен Фәнис Гатаулла улы Яруллин язган. Халык шагыйре, язучы, прозаик, драматург Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Җырга көй язучы Әхмәт Зия Ризаддин улы Хәйретдинов, Бөек Ватан сугышы ветераны, халык арасында популяр җырлар авторы, 57 ел педагогик стажы булган музыка укытучысы. Иң гүзәл кеше икәнсез җырын популяр итеп җибәрүче Миңгол Вәгыйз улы Галиев, мөнәҗәтләр җыентыгы авторы, халык җырларын пропагандалаучы профессор, балаларны җырларга өйрәтүче педагог, Татарстанның халык артисты. Килгән чакта башка авырлык, җитми калса кешегә сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез. Сез иң күркәм кеше икәнсез. Шушы сүзләреннән үк күренеп тора бит инде. Монда беләсезме, җырның чыгуы, аның фикере, шушыны язучының, шагыйрьнең һәм композиторның язмышын күрсәтә торган. Чөнки Фәнис Яруллинның язмышын беләсез бит инде. Әлеге җырны укытучылар үзләре дә, балалар да яратып җырлый. Шунатта ул җыр белән безнең балачак үтте. Без инде беренче сыйныфка кергәндә шул җырны ятлап кердек. Беренче репетицияләрдә һәм шул җырны җырлый мәктәптән дә чыктык. Шуңа күрә ул җыр безнең өчен бик кадерле җыр. Минем өчен бу аеруча мәхәббәтле җыр, чөнки моны тыңлагач искә төшә мәктәп еллары, безнең битендә ул балачак мәктәп еллары иң бәхетле, иң күңелле чор. Минем өчен аеруча икенчедән бик мөһим минем әтиәнием тушылар. Мин мәктәп ишегалдында туып үскән кеше, мәктәп дөньясын күреп, әтиәнинең тәрбиясен күреп, шуңа күрә иң җылы фикерләр шушы җыр белән бәйле. Укытучы дигән исемне әйтүгә күз алдына һәм күңелгә яраткан шагыйрем Фәнис абый Яруллинның "Сез иң гүзәл кеше икән" дигән җыры килә. Дөрестән дә бу җырда бик мәгънәле сүзләр һәм алар төп төгәл безнең заман укытучысының холкын билгели, аның йөзен ачып бирә кебек. Фәнис Яруллин әлеге җырны үзен өенә йөреп укыткан укытучыларына багышласа, көй язучы Әхмәт Хәйретдинов та мөгаллимнәренә атап язган. Кеше күргәннәр күз алдына килми, әмма моннан 50-60 еллар күргәннәр күз алдымда тора. Һәм Әхмәт абый да гаҗәп, шул кадәр ачык йөзле, юморист, шушындый тәрбияче кеше гомер буе ул бит инде балалар тәрбияләде. Ул бит Алабуга да культ просвет училище бирде. Шушында эшләде бит инде күп еллар буе. Аның бит менә китаплар мин карыйм. Ак юлларда дигән, аның шундый шушы китапта, аның чыккан инде бу инде 80 елларда чыккан китап, шушында иң гүзәл кеше икәнсез бар. Килгән чакта башка авырлык, җитми калса кешегә сабырлык, сиздермичә
иң күркәм кеше икәнсез. Балаларның теле каңгырау, килшәң кылды ява мең сорау. Барысына да җавап биргәнсез, сез иң галим кеше икәнсез. Барысына да җавап биргәнсез, сез иң галим кеше икәнсез. Чыгып дөнья тануна, бәхтебезне эзләп табуна. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Мактагансыз тиеш урында, яклагансыз тиеш урында. Күңелебезгә ак нур сипкәнсез, сез иң гадел кеше икәнсез. Күңелебезгә ак нур сипкәнсез. Сез иң гадел кеше икәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Кадерле укытучыларыбыз, күңел түреннән чыккан иң җылы теләкләр бүген бары тик сезнең өчен генә яңгырый. Абруйлы һәм җаваплы эшегездә уңышлар юлдаш булсын дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның җат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.